Өфө калаһы Дим районында урынлашкан был уку йорты 1952 елда Тимер юл мәктәбе буларак ачыла. 1961 елда ул дөйем белем бирү мәктәбе, ә 2009 елда гимназия статусын ала. Өфө калаһының 102-нче башкорт гимназияһын тәүге ел җитәкләйм. Монда 775 укучы белем ала. Укучыларга бөтә шарттар тудырылган. Яңа уку ел башыннан һәрбер класста, кабинетта интернет селтәре үткәрелде. Һәрбер класста компьютер техникаһынан тәэмин ителде. Шуның өчен дә дәресләр бик мавыктыргыс, интерактив такталар кулланып, электрон лабораториялар, тестлар кулланып, күңел итеп үткәрелә мавыктыргыс. Мин информатика белгесе буларак, шуңа ла мәктәптә безнең шул информацион яңа технологиялар өстендә эшләйм һәм мәктәптә шул юнәлеш буенча алып барырга тырышамын. Быелгы елдан безнең 102-нче башкорт гимназияһы ЮНЕСКО клубына кушылды. 102-нче башкорт гимназияһы заманча җиһазландырылган зур матур мәктәп. Бердәм укытучылар коллективы балаларның укуын гына түгел, ялын да файдалы, мавыктыргыс итәргә тырыша. Гимназияла күңелле тәнәфестәр оештырылды дигән хәбәрне алгач, үзебез килеп күрергә булдык. Әле дәрес бара шикелле. 10 елдан ашу сит илдә яшәп кайткан инглиз теле укытучысы Тәнзилә Киекбаева. Без уны шагыйрә, журналист буларак беләбез. Әле генә аның Бәхет кошы юлыннан дигән проза китабы дөнья күрде. Үз илемә, Башкортстаныма кайткас, кайда эшкә барырга дигән һорау килеп туды. Һәм мин бер дә уйланмайынса мәктәпкә, балаларга килдем. Чөнки сит илдә күргән белгәннәремне, белемемне балаларга бирәһем килде. Гимназияла балаларның укуына гына түгел, ялына ла зур игътибар бүленә. Балаларның хәвефсезлеген иң беренче уйлап, һаулык ныгыту максатында ошо күңелле тәнәфес проектын оештырып җибәрдек. Балаларга бик охшай, әүзем бейдер һәм бергә инде тынысрак. Тәнгә ял, яңгә рәхәт, дәрестә балалар белем алга, тәнәфестә биергә өйрәнә. Без гимназиябызны яратабыз. Тәнәфестәге бию гимнастикаһы безгә охшай. Йөздә башкорт гимназия укытучылары бик үзенчәлекле алам уйлап тапкан. Укучылар да, ата-әсәләр дә бу яңалыкны куш куллап кабул итте. Уларга уңышлар, яңа үрдәр теләйбез.